Мин Гүлнар Сәфәрова һәм шен профессионаллар командасы мин дип исемләнгән өр-яңа тапшыруны башлап җибәрәбез. Ни өчен мин? Чөнки бар тик үз көченә ышанган, аягында нык басып торган кеше генә күзгә туп-туры карап, өздереп мин дип әйтә ала. Ә без сезгә үзгәрергә ярдәм итәрбез. Әлеге тапшыруда теләгән һәр кеше катнаша ала. Башлыйбыз. Бүген иртән уяндым да уйландым. Нәрсәдә икән минем яшәү мәгънәсе? Көн дә яратмаган эшемә барудан, ана булуда һәм үй хуҗалыгын алып барудан башка. Мөгаен күп кенә кешеләр эзләнүдәдер. Үз-үзен эзли, үз юлын, үз вазифасын. Шулай итеп, мин дә һаман эзләнүдә. Үз-үземне эзлим. Бер уйламаганда мин дигән тапшыру турында ишетеп алдым. Ә бит әле иртән генә шул хакта уйланып йөргән идем. Менә дим, артистлар матур итеп бизәнеп, матур киемнәр киеп, кая гына бармый, нәрсә генә күрми. Ә мин нәрсә күрәм? Гадәти чәчтарашка барып кайтуы да минем өчен бәйрәм. Шуңа да шатмын. Һәм үземә шундый каты ачуым чыкты. Комплексларым миңа дөньяның бөтен матурлыгын тиеп яшәргә ирек бирми. Проекттан мин үзгәрешләр көтәм. Тышкы яктан да, ә иң мөһиме ичке яктан. Минем аңлыйсым килә. Кем мин? Матур булсам, нәрсә үзгәрер минем тормышымда? Безгә килгән 600-дән артык хат арасыннан без бары тик берне сайлап алдык һәм әлеге хат Альмира исемле кыздан. Ни өчен нәкъ менә аныкын? Чөнки ул үзенең бөтен гаилә тарихын, үзенең куркуларын һәм уялуларын язып җибәргән иде. Хәзер барысын да үзегез ишеттерсез. Әйдәгез аның белән якыннанрак танышыйк. Альмира, исәнмесез? Исәнмесез, Гөлнар? Сез шундый яхшы итеп төпләп атлап кирдегез. Курыкмыйсыз? Куркам. Куркасыз. Утырыгыз, әйдәгез куркуларыгыз турында сөйләшик. Альмира, куркуларыгыз турында сөйләшә башлаганчы, сезнең турында кыскача мәгълүмат бирик. Мөхәммәтшина Альмира 1982 елда туган. Казан кызы. Казанның 111 мәктәбендә белем алган, аннары медицина университетының социаль эш факультетына укырга кергән. 6 ел дәвамында пенсия фонды идарәсендә эшләгән. 3 ел иминiyet компаниясендә. Альмира үзен тулысынча гаиләсенә багышлаган. 2 бала аның өстендә. Ире көне тыныштә. Өйгә бары йокларга гына кайта. Ә балаларны карарга Альмираның әнисе Рәшидә ханым ярдәм итә. Альмира, сез нәрсәдән куркасыз? Ирем ничек мине кабул итер? Шундый үзгәрешләр белән. Шуны куркам, ничек мин аннары үземә карыйм. Ишемдә нинди үзгәрешләр булыр? Альмира, әлеге сезнең күзләрегез ялтырый, сезне үзгәрәсегез килә бит? Килә. Үзеңне яратырга кирәк. Менә шуңа өчен монда килдем. Үземнең дәрәҗәмне күтәреп, ишемнән мин дип әйтәсем килә. Кардинал үзгәрешләргә әзермесез? Әзер, күземә ачарга әзер. Мин яратам шундый кешеләрне без башлыйбыз. Ә менә сез хәзер камерага карап, мин дип әйтә аласызмы? Мин. Менә әлеге мин тапшыру азагында ничек үзгәрәсен, без тиздән күрербез. Альмира, без сезне хәзер үк стилист, визажист, чәч-хәвәс, парикмахер белән таныштырырбыз. Киттекме? Киттек. Киттек. Сәлам, дуслар. Менә мин сезгә танышырга дип Альмирны килдем. Альмира, утырыгыз. Исәнмесез. Бу безнең өчен профессионаллар командасы. Сез аларны беләсезме? Юк, күргәнем юк. Әйдәгез танышабыз. Минем янәшәмдә стилист Лениза Черскова. Аның янәшәсендә татар шоу-бизнесындагы татар йолдызлары белән эшләүче визажистыбыз Диләрә Талипова. Телевизиядә шактый еш күренгән йөз, чәч-хәвәс, креативлыкка омтылучы чәч-хәвәс Ильяс Кадыров. Альмирага карап, сез иң беренче хис кичерешләрегезне әйтеп бирсәгез иде. Минемчә, Альмира бик чибәр һәм яшь хатын-кыз, бәлки киенә тыйнак кына. Караңгы свитер үзгәртергә кирәк. Бөтенесен үзгәртергә кирәк минемчә. Ничек сез караңгы төсләр сайлыйсыз? Алар уңайлы. Пышранмый балалар белән уйнаганда, урамда йөргәндә. Сез керфекләр үстергәнегез бармы? Керфекләр үстергәнем юк, кашларымны буяганым юк. Мин сезгә шундый ял иткән кыяфәт кертер идем, саф кыяфәт кертер идем. Аның өчен сезнең табигый матурлыгыгызга басым ясар идем. Косметика белән битегезне коррекциялап, керфекләр үстереп, шундый 8 март бәйрәммә багышлап, вечерний макияж ясап, керфекләр үстерер идем. Мин ничектер каушаланам, эштән риза.
İllas, şeşne нәрсә эшләтәбез? Миңа калса, сезнең чәчләрегезне кисергә кирәк. Чәчмә бәт түгелмени? Юк, сезнең йөзегезнең формасына, рәвешенә туры китереп, сезнең чәчләрдән иң башыннан булса да кисергә кирәк. Миңа дигәл, мине ирем үтерә бит. Юк, сез бу тапшыруга үзгәрергә дип килгәч, без сезне инде үзгәртәчәкбез. Ирем күрсә, шеш кискәнне мине үтерәчәк дидең. Ул чынлап та моңа бик шундый кырыс карыймы чәчнең узын булуына, кыска булуына бик игътибар итә. Кырыс карый, минем ирем озын чәч ярата. Балаларымның да чәчләре озын, минем дә чәч озын. Ахмы, ул сезнең бу тапшыруга үзгәрергә киткәнегезне беләмсең? Юк, ул белми. Миңа да сюрприз, аңа да сюрприз, гаиләмә дә сюрприз. Иреннән курыкмый торган хатын кушылды була, күреп калыгыз. Кем генә нәрсә генә дисә дә, Альмира, без сезне үзгәртәчәкбез. Һәм инде кирегә юл юк. Шуңа күрә минемчә, дуслар, хәзер иң беренче косметологтан башларга кирәктер. Киттек әле? Башлап кара. Киттек. Күреп. Косметологик кабинет. Бу кабинетны бүтән хатын-кызлар да ярата. Сузылып ятасың, күзләреңне юмасың, һәм синең битең белән нәрсәдер эшли башлыйлар. Ләйсән, без хәзер нәрсә эшлибез? Biz bugün işleyimiz химический пилинг. Без тамашачыларга пилингның нәрсә икәнлеген аңлатып киттек әле. Химический пилинг – ул косметология процедурасы. Ул битне чистарта, пигментациядан бетерә, лифтинг эффект бирә. Альмира, сез шундый катып ятасыз, куркасызмы, рәхәтлек кичерәсезме? Менә нинди хис кичерешләр тоясыз хәзер? Миңа релакс. Релакс, сез беренче тапкырмы косметологта? Беренче тапкыр. Битегезгә моңарчы беренче дә эшләткәнегез юк идеме? Юк, ясаганым юк иде. Без монда үзебезнең эшебезне башкарабыз, сез рәхәтләнеп ял итегез. Бу сезнең көнегез. Мин киттем үзебезнең чәч хавескә, парикмахер янына. Без Альмираның булачак прическасы турында сөйләшеп алабыз. Пилинг инглишчә пил сүзеннән килеп чыккан. Кырып алу дип тәрҗемә ителә. Ягъни бу процедура ярдәмендә бит тиресенең үле өске юка катламы алына дигән сүз. Пилингның максаты бит тиресен кипкән, үлгән күзәнәкләрдән арындырып, тирене яңартып, чистартып җибәрү. Химик пилинглар. Пилингларның иң популяр түрі. Актив химик кушылмалары бит тиресендәге үле күзәнәкләр белән реакцияга киреп, аларны эретеп төшерә. Косметологлар пилингны көз-кыш айларында ясарга киңәш итә. Бу процедураны кояшлы ел фасылларында эшләү катгый тыела. Чөнки пилингтан соң бит тиресен кояш нурлары эләгүдән сакларга кирәк. Әле генә безнең төп героинябыз Альмира косметология кабинетыннан чыкты. Без аның битенә пилинг ясадык. Ә хәзер исә аны маникюр, педикюр процедурасы көтә. Маникюр, педикюр, пилинг, маскалар булар барысы да булмаска да мөмкин диярсез. Юк, булар барысы да хатын-кызның үз-үзенә ышаныч көчен арттыра. Альмира, сез әзерме? Караңыз, ул ничек елмая башлады. Ничек кәефе яхшырып китте әлеге процедурадан соң. Исәнмесез, без маникюрга утырырга әзер. Исәнмесез, утырыгыз. Рәхмәт. Альмира, күрсәт Илназга тырнакларыңны. Безнең тырнаклар эшләнгән. Безнең биттә монда процедура тулысынча үскән, име? Безгә хәзер иң мөһим этапка күчәргә кирәк, ул чәч этабына. Инде Альмира, мин барысына да әзер, мин үзгәрәм дип килгән иде, менә хәзер ул курка. Менә хәзер курка, безнең менә тырнак ясатып килгәндә, ул миңа әйтте, кисмәсен Илназ чәчләремне. Кисмәсен. Юк, миңа да бер яктан караганда бу чәчләрне кисеп ату жәл дирде мин. Ләкин Альмира, мин бу өлкәдә белгеч түгел, име? Син бу өлкәдә белгеч түгел, бу өлкәдә белгеч Илназ. Утыр әйдә, утыр. Курыкма. Курыкам. Илназ, Альмираның чәчләре турында берничә сүз. Чәчләренең халәте уртача дип әйтер идем. Менә очлары бик нык икеләнә, шуңа күрә буларны инде бер һичшиксез кисеп
ыргытырга керек. Ничегрәк кисәчәк бөселләр, ничек булыйсың? Менә моннан да кыскарак кисмәскә. Мин бит аны җыеп йөрергә тиеш. Ничек мин ашарга пешерәм? Ашарга пешергәндә хуҗабикәләр яулык ябырга тиеш. Ашешләр аннары ризыкка ничек төшә? Яулыктан барыбер тырпайып төшәгә бит ул. Мин йөрмим иде яулык киеп, минем яулыгым да юк. Кадерле хатын-кызлар, әгәр дә сез безнең тапшыруга килгәнсез икән, монда бөтен эшне дә без эшлибез. Шуңа күрә сез 100% үзгәрергә теләп килгәнсез икән, үзгәреп кайтып китәчәксез. Альмира, без башлыйбыз. Ярар. Зилә киләле, монда ярдәмче кызыбыз бар. Ул шулай ук бергә чәч буярсыз, бергә кисерсез, тагын нәрсәдер эшләрсез, укладка ясарсыз, инде аннан соң безгә булган нәтиҗәне тәкъдим итерсез. Ә мин киттем, стилист янына барып, без инде киемнәр сайлый торабыз. Берничә мизгелдән Альмираның бу прическасы үзгәрәчәк. Зилә, менә син дә күрәсең, менә монда Икеләнә торган чәчләр. Моның артыннан иде маскалар белән кулланырга кирәк. Һәм монда икеләнә торган чәчләр булмаячак. әйе, менә шушы озынлыкта без әлегә кисеп алабыз аны, кирәкмәгән. Монысы Альмирага бүләккә. Буяганнан соң яңадан эшләп бетерәчәкбез. Менә монысы сезгә, Әлмира, истәлеккә. Бу чәчләр белән ни телисез, шуны эшләрсез. Мин чәчне махсус юмыйча килдем, чөнки сез буйсыз дип уйлаган идем. Дөресме, юкмы? Юк, төрле кешегә төрлечә. Мәсәлән, бер краска белән юылмаган чәчтә дә буярга була, бүтән краскалар белән буяганда чәчне юырга кирәк, чиста чәчне буярга кирәк. Алай төс озаграк торачак һәм ялтыравы күбрәк булачак. Сезнең чәч төсегез үзегезгә бик килешә. Әзрәк аңа ялтырау бирәчәкбез, аның сыйфатын яхшыртачакбыз һәм инде йөз кырыенда әзрәк кенә ачыграк чәч тоннар ясыйчакбыз. Biz инде Әлмирәгә менә теге артык әллә ни үзгәрешләр кертмибез дә кебек, инде аның үзенең менә шушы табигый төсен калдырабыз. Көчле пигментлы краска алмадык без, җиңелчә генә. Чөнки көчле пигментлы краска алсак, аның тамырлары артык каралып китәр иде. Шуңа күрә үскән вакытта да безнең зур аерма булмасын өчен, менә шундый җиңелчә пигментлы краска алдык. Хәзер Альмираның башын төсне урынында калдыра торган шампунь белән җуабыз. Ул чәч буяган төсне озаграк тотачак. Шампуньнан соң без әйбәтләп бальзам буячакбыз. Һәм инде маска ясаячакбыз. Иде чәч буяганнан соң красканы әйбәтләп шампуньлап юырга кирәк һәм чәч үрсә торган кырыйны әйбәтләп сабынлап юырга кирәк. Чөнки чәчтә краска калса, сезнең реакциягыз бетмәячәк. Һәм чәч терисендә берәр аллергия башланырга мөмкин. Лениза, син безгә нинди трендлар, брендлар әзерләп куйдың, нинди матур киемнәр һәм стильләр? Беренче образ матур һәм кыю, яшьләр стилендә, биек билле модный джинсы, футболка һәм яшел жакет. Бу бигрәк тә балалар белән паркка чыкканда бик уңайлы, шулай бит җайлы гына кидең, чыктың һәм тиз-тиз атлап рәхәтләнеп йөрисең. Бик уңайлы кием. Мин менә мондый киемне үзем дә яратам. Икенче образ спорт шик дип атала. Монда классический костюм һәм спортивный аксессуарлар белән образны тамамлыйбыз. Бик матур, бик элегант, һәм шулай җитез генә чаптырып, bütün эшләрне башкарып йөрер өчен. Өченче романтик образ. Чәчәкле принт, розовый төстә пальто һәм аксессуарлар. Шундый туфли, аяк киеме һәм сумка. Шундый романтичный тотылык була. Бу пальто шундый йомшак, шундый рәхәт, аны киеп куясы килә.
Балалар белән шулай ук гаилә белән чыгарга. Кинога, театрга да. Һәм менә монсы. 4-нче образ кичке бәйрәм өчен. Бүген дә бик нык килешер 8 мартка ресторанга, туйга, туган көнгә, ләкин яңа елга да ярый. Күрәсезме, берсеннән-берсе матур образлар, күлмәкләр, пәлтәләр, пиджаклар. Буларның кайсысы Альмирага туры килер? Килешер, берничә минуттан без күрербез. Ниһаят, минем күңелемдән бер җиңеллек барлыкка килде, чөнки син була чәчеңне кискәндә, син мине торып курылып килүеңне күргәннән соң мин әллә куркып куйган идем үземдә. Ниһаят, син елмая башладың, син бер җиңеллек сизә башладыңмы, Альмира? Миңа бик җиңел, миңа бик рәхәт, миңа бик ошый. Котылдыңмы менә? Котылдым. Бик җиңел. Әйтәләр бит, чәч кистергәннән соң бер рәхәтлек барлыкка килә, җиңеллек барлыкка килә дип, әйме? Реально рәхәт. Реально рәхәт. Альмир, бу әле без ярты гына юлны үттек. Чөнки Диләрә профессиональ визажист, әйме? Ул хәзер сине бизәндерәчәк. Һәм шушы тулы образда без инде кием сайларга барачакбыз. Син әзерме? Мин бик әзер. Мин бик әзер. Диләрә, мин сезгә алайча комачау итмәмен, без хакитеп торабыз. Рамил Гарифуллин белән, психолог белән аралашып алырбыз. Ә сез бизәнегез, аннан соң әзер булганнан соң безнең янга чыгырсыз. Уңышлар. Рәхмәт. Кешенең тышкы кыяфәтен үзгәртеп җибәрү бик җиңел. Ә менә эчке дөньясын икенче төрлегә әйләндерү авыррак. Үз өстендә бик зур эш таләп итә. Хәзерге моментта Рамил Гарифуллин, психолог, Альмираның эчке дөньясына анализ ясый. Күңеле сизелә. Ул үзе дә белми нәрсә тели. Мин тормышымны үзгәртергә теләмәм, нишләргә ди. Әйтәләр, башта кеше үзенең тәртибен үзгәртә, аннан соң аның фикерләре, күңеле үзгәрә. Миңа нәрсә ошый Альмираның, нәрсә ошый, ул ачык менә бу проблемасын җиңәргә ничек булса, ачык. Ул бизәмичә күренүдән курыкмый. Менә безнең психологлар әйтәләр, әгәр дә кеше бу проблеманы уже әйтте, ул уже бик көчле нәрсә, бик көчле процесс. Молодец. Ул бик тере кыз. Виктор. Ул курыкмый, бер нәрсәдән дә курыкмый, үзен бик тере. Аның динамикасы, күзләре, динамикасы, игътибарлыгы бик яхшы. Клиентлар белән эшлиме ул? Ул клиентлар белән эшли, ул кешене тоя. Ул хәзерге моментта үзгәреш этапларын уза һәм берничә мизгелдән без инде аны яңа тышкы кыяфәттә күрә алачакбыз. Альмира, сезнең макияж белән бәйле сорауларыгыз бармы? Бар, мине бик кызыксындыра, ничек кашларны буярга, ничек ясарга. Хәзер күп кызлар матур итеп кашларын буйлар. Нәрсә ясыйлар кашларына? Татуаж ясыйлармы? Сезнең кашларыгыз шундый табигый матур, аларны татуаж ясарга бөтенләй дә киңәш итмим. Сезнең ләкин алар былай да матур. Аларны гель белән яисә карандаш белән тиз генә ясарга мөмкинсез. Көндәлек макияжда мин сезгә киңәш итәм, тез кертә торган гельне кулланырга. Менә моны шундый гель. Сез аның белән чәчләрегезне, каштагы чәчләрегезне тарап кына аласыз һәм тез кертәсез. Анарга берничә секунд кына кирәк. Балалар белән урамга барганда, ашыкканда ул бик каты сезгә ярдәм итәчәк. Театрга барганда, яисә дуслар белән, я ирегез белән берәр ресторанга барганда, мин сезгә киңәш итәм, бераз акцент куярга кашларыгызга, карандаш я тинт эстәргә. Хәзер мин барсын да эшләп күрсәтәм. 2018 ел кашлары ул натураль калын кашлар. Ләкин каты итеп карандаш белән сызып куелган кашлар. Төгәл геометрик формадагы татуажлар турында онытыгыз. Булар барысы да ясалмалы. Үзегезнең кашларыгызны гель белән генә тарап кую, тин ярдәмендә бераз калынайтып җибәрү дә кирәкле эффектны булдырырга ярдәм итә. Альмираның беренче образы тулаем әзер. Һәм хәзер берничә секундтан ул безнең каршыбызга килеп чыгачак. Без көн дәвамында бик тырыштык, эшләдек. Һәм нинди образ, нинди яңа Альмира барлыкка килгәнлеген күрербез. Альмира, без сине көтәбез.
Әлмир әйләнеп күрсәт, әйе, былай қарайсың, тегеләй қарайсың. Миңа ошый. Яшьләрчә, заманча, ул ниндидер ападан кызга әйләнде. Ярыймы соңгы деталь? Әйдә, Линиза. Диләрә? Альмираны бөтенләй танып булмый. Шундай зифа күренә, шундай матур. Һәм модалы. Яшьрәк, модалы. Әлмираны бу образында бөтенләй икенче яктан ачтык дип әйтергә мөмкин. Ә хәзер икенче образны каршы алырга әзермесез? Әйдәгез, каршы алыйк. Кып-кызылдан Альмира килеп чыга. О, леди. Игътибар иттегезме? Альмира ничектер шундый сексуаль кыяфәттә, шундый сөйкемле генә елмаеп, каш астыннан гына безгә караш ташлый. Образга керде, образга. Бу күлмәк белән Альмираның чәче бөтенләй икенче төрле уйный. Ул инде урамнан үткәндә, аңа инде теге тыныч кына карап үтеп китеп булмый. Йомшак пәлтә, сыйык алсу төстәге күлмәк, гомумән әлеге total look Альмирада. Карыйбыз. Минемчә, бу образ бик яз өчен туры килә. Мин дә менә Ленизага ияреп шуны әйтер идем, чөнки менә шушы чәчәкле күлмәк нәкъ менә язны алып килгән шикелле. Шулай бит? Минемчә, безнең тормышыбызда менә шундый нәфислек, сафлык җитеп бетмәйме? Без гел кара кием кияргә тырышабыз. Хатын-кызлар, алсу, шундый ачык төсләрдән курыкмагыз. Миңа иң ошаган образ менә шушы образ. Соңгы образ, соңгы стиль. Ә менә бу күлмәкне без Альмирага ресторанга барып җиткәч киендерәчәкбез. Ресторанда исә аны гаиләсе, тормыш иптәше, балалары, әнисе һәм сюрприз көтә. Киттек бергә. Дуслар, без ресторанга килеп җиттек һәм хәзер кульминацион момент. Без Альмираның туганнары белән танышабыз. Исәнмесез сез, Альмираның? Рәшидә ханым, Альмираның әнисе. Рәшидә ханым, исәнмесез? Бу Альмираның кызлары. Исемең ничек? Камила. Исәнме? Мәдинә. Исәнме? Ә хәз сезнең әтиегез? Ире кая? Командировкада эшли. Акча эшли? Әйе. Сез әниегезне, кызыгызны күрергә әзерме? Әзер. Димәк, барлык игътибарыбызны ишеккә юнәлтәбез. Восторг. Вау! Супер! Супер! Карагыз әле, нигездә инде матур булган. Карагыз әле. Юк, бу безнең Альмира түгел бу. Бу ниндидер икенче төшле кеше. Бик матур, искиткеч. Әнҗе Түрк фамилия. Искиткеч. Фамилия юлысы килеп китте. Әнисен танымады. Әнисен Камила, сен танымады. танысыңмы? Ул җиктер куркып калды. Нишәттегез безнең әнине? Искиткеч. Ә сез чәче дигәнегез, борчылмадыгызмы чәчен кискәнгә? Юк, үсә ул теш түгел бит. Дөрес әйтәсез. Шын профессионаллар командасы, стилист, визажист, чәч хәвәс, парикмахер. Менә алар, безнең команда. Килегез монда, дуслар. Бу бары тик алга бер адым ясау гына. Шушы матурлыкны, шушы кыяфәтеңне, шушы мин дигән үз-үзеңә ышаныч көчен син көндә сакларга тиешсең. Без сине чын күңелдән тәбриклибез һәм инде әлбәттә халыкара хатын-кызлар көне 8 март белән дә котлыйбыз. Бәхетле бул. Син молодец, син бик якты, бик ихлас кеше. Тәбриклибез сине. Рәхмәт, кызлар. Рәхмәт. Камерага кара. Күзләреңнән ышкын чыгарып, мин дип әйт әле. Мин! Мин, менә шулай. Мин. Менә шулай, һәр вакытны башыңны югары күтәреп, үзеңнең максатларыңа ирешеп, алга барырга Ходай сиңа насыйп итсен. Сине тәбрикләргә дип, барлык хатын-кызларны 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котларга дип, Татар эстрадасының популяр җырчысы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Раяз Фасыйхов. Xayrli kech, hurmatli jamoat, hurmatli TMV kanalining qarovchilari. Almira, men sizga chin ko'ngildan
Көтәбез бәйрәм белән. Ә мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам.